Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Кыри торалар ява тора. Калабыз халкы чистартудан канәгатьме? Күлдәүкләргә кыш комачауламый. 3 ай буе шәхси секторда яшәүчеләр юынтык судан котыла алмый. 21 ноябрьдән бирле менә шушында су җыелды. Әлмәтләрне гандбол уйнарга өйрәтәләр. Калабызда күренекле тренерлар булып китте. Что такое гандбол? Это в переводе раньше назывался в Советском Союзе ручной мяч. Гыйнвар буе һәм февральнең башында күпләп яуган кар торак коммуналь хуҗалыгы һәм шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләрен җиң сызганып эшләргә мәҗбүр итте. Әмма әлмәтләрнең бу темага карата фикерләре аерыла. Кемдер кардан чистарту өчен җавап бирүче подрядчы оешма эшеннән канәгать түгел, кемдер бина түбәләреннән кар һәм боз төшүдән курка. Кардан чистарту техникасы тәүлек буе эшләсә дә, әлмәтләрне юлларда барлыкка килгән кар боткасы борчый. Кемдер кар каплау сәбәпле юлларның тар булуыннан зарланса, икенчеләре кар чистартучы барлык хезмәтләргә хезмәт хакын күтәрергә тәкъдим итә. Ну, снег же каждый день. Я вот хочу сказать, хотя бы сезонную зарплату надо поднять. С ноября до мая хотя бы, апреля. Дворники также. Они не успевают, уже тяжелая работа. И зима, конечно, у нас такая. Не без этого, но... Сказать, что они на совесть чистят? Нет, нет. Әйтеп үтәргә кирәк, шәһәр читендәге тар тыкрык һәм үзәк юл бер-берсеннән нык аерыла. Аларга йөкләнеш тә төрле. Берсеннән тәүлек буена берничә автомобиль үтсә, икенчесеннән меңләгән. Шуңа шәһәр үзәгендәге һәм читендәге урамнарның сыйфаты да аерылырга мөмкин. Юллардан йөреше булмаганлыктан аяк астына гына түгел, өскә дә карага туры килә дип зарлана кайбер әлмәтләр. Һәм бу урынлы шикаят. Соңгы көннәрдә кар яву һәм җылыту сәбәпле биналарның түбәләреннән кар һәм боз сөңгеләре төшү ихтималы бар. Шуңа йортлар яныннан үткәндә бигрәк тә карнизларында яки түбәләрендә боз сөңгеләре һәм кар булса, сак булырга кирәк. Тормыш өчен җаваплылык беренче чиратта үзебезнең кулда икәнне онытмаска кирәк. Түбәдән кар һәм боз төшү куркынычы турында иң беренче идарәче компанияләргә яисә торак коммуналь хуҗалык департаментына турыдан-туры мөрәҗәгать итү мөһим. Яз башланырга вакыт бар, әмма күлдәүкләр инде хасил була башлаган. Дөрес, бу кар сулары түгел, юынтык сулары. Әлбәттә, яшәүчеләрнең 3 ай буе хәл ителмәгән мәсьәләләре безнең телекомпаниябезгә ярдәм сорап мөрәҗәгать иттерде. Аның асылына Алсу Әхмәтҗанова төшенергә тырышты. 21 ноябрьдән бирле менә шушында су җыелды. Мин әллә кайларга инде администрациягә звонить иттем. Водоканалга главный инженер янына барып кайттым кабинетына. Все равно никаких мер не принимается. Ярар менә әле безнең йорт ана тегендә тора. Иске йортыбыз. Вдруг пожар или берәр нәрсә булса, пожарниклар бу юлдан кирә алмыйлар, потому что уже бездәге менә бу юлдан йөрергә куркабыз, потому что ул разваливается. 3 ай инде тынычлап яшәргә бирми бу хәл, ди Роза ханым. Сасы исе килеп торган күлдәвек көннән-көн зурая гына бара. Шуның аркасында бу йортка булган бердән-бер юл яраксыз хәлгә килә. Әлеге күренеш бу урамда торучыларның куркыныч төше кебек. Менә хәзер кар эри башласа, нитә башласа, бу бит инде еще больше будет су. И бөтенләй ишек алтына керә бит инде бу су хәзер. Ишек алтынага башлый. Бүтән чара юк. Исе комачаулыймы? Исе шундыйнак исле, шундыйнак искиле, шундыйнак искиле. Кич белән күбрәк, җилешкән чагында вообще прям тын алып та булмый җилешкән чагында. Шундый менә такой резкий запах, кич белән вообще исе шундыйнак. Сасы ис көлүдән кала, Роза ханымның иң курыкканы ашыгыч ярдәм янгын сүндерү машиналарының бу юлдан үтә алмавы. Шуннан да юл инде бик тар калган. Җиңел машина белән дә бу юлдан йөрүе куркыныч, ди ул. Икенче көне шушы ук урынга килгәчтен без мондыйрак картина күзәттек. Канализация чокырының суы суыртылган, ком түшәлгән, ләкин проблема шишелмәгән. Канализация суы шулай ук агып ята. Читтән караганда проблема шишелгән төсле тоелса, чынлыкта бу алай түгел. Су үзенә юлын таба. Юынтык сулары тагын бәреп чыккан. Водоканал хезмәткәрләре бу күренешкә аңлатма бирүдән баш тартты. Алсу Әхмәтҗанова, Илнур Ахтямов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Һәр кешенең үз язмышы, үз сынаулары. Кай вакыт тормышта җиңеп чыгарга авыр булган кыенлыклар туарга мөмкин. Мондый мизгелләрдә битараф булмаган кешеләрдән ярдәм аеруча мөһим. Нәкъ менә шуның өчен Әлмәттә приют человека пунктын ачу планлаштырыла. Әлеге проектның төп максаты катлаулы тормыш хәлендә калган кешеләргә ярдәм итү. Тулырак алдагы материалда. Әлмәттә приют человека дип исемләнгән яңа проект әзерләнә. Ул йортсызларга һәм мохтаҗларга ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Пунктның төп хезмәте җенесенә, яшенә һәм милләтенә бәйсез рәвештә барлык мохтаҗларга бушлай кайнар азык тарату булачак. На сегодняшний день мы приглашаем... Бүген без җәмәгать туклануы урыннары меценатларны проектта катнашырга чакырабыз. Киләчәктә бәлки ризык әзерләү өчен аерым ноктабыз булыр. Аннары әзер ризык биргә китереләчәк һәм әлеге пункт азык өләшү урыны булачак. Просто как пункт выдачи, раздачи еды. Проект җитәкчеләре хәбәр иткәнчә, көнне билгеле бер сәгатьтә 150 порция кайнар ризык тарату планлаштырыла. Моннан тыш оештыручылар йорты булмаган кешеләр өчен туклану белән генә түгел, эш эзләү һәм үз-үзләрен карау белән дә ярдәм итә торган махсус үзәкләр ачуны күздә тота. Это помогать именно бездомным, помогать... Бу урамда калган йортсызларга ярдәм итү урыны булыр дип планлаштырыла. Казанда андый бер нокта инде эшли. Махсус урында мохтаҗлар белән психолог шөгыльләнә. Аларның үз чәч тарашханәләре, ярдәм күрсәтә торган үз табиблары бар. Есть свои врачи, которые оказывают помощь. Оештыручылар бу игелекле эштә ярдәм иткән өчен барлык битараф булмаганнарга рәхмәт белдерә. К данному проекту присоединился благотворительный фонд «Ансар». Әлеге проектка Ансар Хәйрия фонды белән берлектә Әлмәт шәһәре һәм районы мөхтәсибәте кушылды. Ул бизнес җәмгыять һәм меценатлар катнашында тормышка ашырыла. Безгә теләктәшлек белдергән өчен район администрациясенә дә рәхмәтебезне белдерәбез. Администрации города за содействие, за участие. Приют человека пункты Шевченко урамы 1 адресы буенча ачырга планлаштырыла. Юность балалар сәламәтләндерү лагерында профсоюз һәр вакыт хезмәтне саклау өчен девизы астында укулар узды. 2024 елның хезмәтне саклау өлкәсендә бу Татнефть профсоюзының беренче зур чарасы. Биредә 150-дән артык кеше катнашты. Беренчел оешма рәисләре, хезмәтне саклау буенча вәкаләтле вәкилләр һәм Татнефть компаниясенең сәнәгать куркынычсызлыгы һәм хезмәтне саклау идарәсе белгечләре. Теманы Ләйсән Галиева дәвам итә. Очень символично, что первое крупное мероприятие на уровне межрегиональной профсоюзной организации «Татнефть профсоюз» – это как раз и организация обучения в области охраны труда. Катнашучылар 15 командага бүленеп, уен форматында үз белемнәрен кулланып, төрле биремнәрне үти алдылар. Подумайте буквально полминутки. Квест форматындагы укыту 5 станциядән тора. Һәрберсе 45 минутны җәлеп итә. Бу чара димәк көнне буена сузылгач файдасыз калмас. Мондый укыту формасы гомумән белемнәрне яхшырак үзләштерергә һәм җитештерүдә дөрес карар кабул итүне җиңеләйтергә мөмкинлек бирә, ди белгечләр. С первого раза Уенның беренче өлеше шоклы хәлдә үтә. Мәгълүматны шулай җиткерү мөмкинлеге аша һәрберсе үзенә яңалык, яңа мәгънә ача. Белемнәре бик лаеклы дәрәҗәдә һәм шуңа күрә алга таба бары тик тәҗрибәдә генә кулланып ныгытырга кирәк. Куркынычсызлык һәм хезмәтне саклау өлкәсендә башка юл юк. в АТПБ нет. Чарада катнашучыларның барысы да яхшы уңай эмоцияләр һәм эш урыннарында файдалы булган җитди белемнәр алды. Әлбәттә, аларның һәрберсе хезмәт процессын мөмкин кадәр саклап калу максатыннан хезмәттәшләре белән уртаклашырга да ниятлим. Минемчә, һәр хезмәтне саклау вәкаләтлесе бу укытулардан үзенә яңалык алачак. Чөнки бер урында эшләп һәм көн саен бер үк эшне башкарып, син башкаларның нәрсә белән шөгыльләнүен аңлап бетермисең. Башка предприятиеләр вәкилләре белән бер командада җыелып, алардан яңалык беләсең һәм белем багажы хезмәтне саклау мәсьәләсе белән туплана. Башка предприятиеләр вәкилләре белән бер командада җыелып, алардан яңалык беләсең һәм белем багажы хезмәтне саклау мәсьәләсе белән тулылана. Бу бик киң белем катламы, аны белергә кирәк. Үтәлгән биремнәр нәтиҗәсендә җиңүчеләр командасы билгеләнде. Катнашучылар алган белемнәрдән тыш медальләр һәм бүләкләр белән бүләкләнде. Ләйсән Галиева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт үзенең беренче көннәреннән үк спортчылар үстерә башлаган шәһәр. 2006 елдан районыбызда гандбол да үсештә. Әлеге команда уен түрен үз итүчеләр арасында киләчәктә Олимпия уеннарында катнашырга теләүчеләр дә бар. Кем сәламәтлек өчен, кем зур казанышлар спортында уңышка ирешер өчен шөгыльләнә. Бүген аларның һәрберсенә республикабыз һәм илебез гандбол федерациясе ярдәм итәргә әзер. Замечательные тренеры, которые вас
вели, ведут и будет вести еще, надеюсь, долгие годы. Әлмәт районында гандбол спорт түрі белән балалар Түбән Мактама бистәсендә урнашкан Дивон спорт мәктәбендә шөгыльләнә ала. Я очень люблю играть в гандбол. Мне этот Гандбол уйнарга яратам. Миңа бу спорт бик ошый. Үскәч тренер булырга телим. скажем быть так, стать тренером и либо дальше начать играть в гандбол. У нас в спортивной школе 4 отделения. Это бадминтон, гандбол. Безнең спорт мәктәбендә бадминтон, гандбол, волейбол һәм баскетбол бүлекләре эшли. Аларда 63 бала шөгыльләнә. Гандбол бүлегендә нәкъ менә хәзер Россиянең атказанган тренерлары белән мастер-класс бара. Сейчас вот проходит как раз-таки мастер-класс по гандболу. Приехали заслуженные тренеры России. Что такое гандбол? Это в переводе раньше назывался в Советском Союзе ручной мяч. То есть мяч... Танылган тренерларның Татарстанга, айрыша безнең районга килүләре регионнардагы остазларга камилләшү, алга баруда, шулай ук алар җитәкчелегендә шөгыльләнүче балаларга җиңүче булырга ярдәм итүне күз алдында тота. Әмма бу безнең тренерларның профессиональлеге җитми дигән сүз түгел. В гандболе у нас 4 тренера. Я один из них. Мои воспитанники непосредственно. Гандболда безнең 4 тренер бар. Мин шуларның берсе. Тәрбияләнүчеләрем 3 ел элек үк республика чемпионнары булды. Также 10-11 года становились чемпионами Республики Татарстан по гандболу. Хәзер исә әлмәтлеләр май аенда Тольятти шәһәрендә узачак ярышларга әзерләнәләр. Гандбол команда спорт түрі. Ул футболдан айырмалы буларак кул белән уйнала. Уен 30 минуттан торган 2 таймнан һәм 15 минутлык тәнәфестән тора. Мне нравится гандбол, потому что это команда... Команда уены булуы белән ошый, үзеңне күрсәтергә була. Ну, здесь можно проявить себя. И мне очень нравится сюда ходить, потому что... Миңа монда йөрергә ошый. Минем дусларым икенче гаиләгә әверелде. Яхшы ата уйный белә торган уенчылар тәрбияләгән, атказанган тренерлар. Который умеет хорошо сыграть. 5. То есть вы должны меня все время видеть. Это сколько? 2. Гандбол федерациясе вәкилләре Татарстан һәм башка регионнарда эшләүче тренерларның хезмәтен күреп, тәҗрибәләрдән чыгып киңәш бирә. Я приятно удивлен, что у вас маленький... Мин сезнең шул кадәр кечкенә балаларыгыз күп булуына гаҗәпләндем. Сезнең гандбол спорт түре белән янып йөрүче тренерларыгыз бар. Шуңа күрә сезгә ярдәм итү өчен безнең яктан мөмкин булган кадәр барсы да эшләнәчәк. С стороны будет все сделано возможное и невозможное, чтобы вам помочь. Бүген республикада гандбол буенча ир-атларның беренче һәм югары лига командалары бар. Гандбол бүлеге Идел буе спорт һәм туризм академиясендә дә эшен башлап җибәрде. Студентларның гандбол лигасында югары һәм урта махсус белем бирү йортларында укучыларның 20-гә якын командасы катнаша. Ә калабызга мастер-класс белән килү балалар спортын үстерүнең ачык мисалы. Мы несколько лет назад с инициативной группы Без берничә ел элек инициатив төркем белән әлеге спорт түренә яңа сулыш бирдек. Гандбол республикада күптән үсә. Әле Советлар Союзы вакытында ук башланган эш. Мин Казандагы Каи Зеланд һөнәри командасында шәхсән уйнадым һәм без беренчеләрдән булып Еврокубокта катнашкан идек. И мы одни из первых, кто участвовал в Еврокубках. Татарстанның гандбол федерациясе республикабызда әлеге спорт белән шөгыльләнүчеләр санын арттыруны бу елга максат иткән. Якын арада инде бойлар сабасында да секция ачылачак. Линия Хәсәншина, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Раз, поняла? Давай, я остаюсь на вороте, ты мне бросишь. Давай. Вот, молодец. Yollarda ise qalabızda tıkvando boyunca Tatarstan birinçiligi ötdi. Ol 15-17 yaşlık juniorlarını jıydı. Respublika yarışları Mira Sport Sağıqtırı kompleksinde uzdu. Temanın davamı oldağı materialda. Әлмәттә тэквондо буенча узган республика беренчелегендә 15-17 яшьлек юниорлар катнашты. Берәүләр калабызга җиңү артыннан килсә, икенчеләр осталыкны арттыруны максат итә. Я выступлю. Тренер канәгать булырлык итеп чыгыш ясаячакмын. Бу минем өчен төп бурыч. Потому что нам сказали, выиграешь, не выиграешь, без разницы, но чтобы тренер был доволен. Гөлшат Хәсәнова Биектау кызы, ул тэквондода ахирәте белән 5 еллап шөгыльләнә. Ярышларга да дусты белән килгән. Для себя и хочется как-то... Үзем өчен шөгыльләнәм, җиңүләр дә булуын телим. 2018 елда әни алып килде һәм шуннан бирле бик теләп йөрим. Желание заниматься дальше. Тэквондо фикер йөртү сәләтен үстерә. Шуңа әлеге спорт түрен үз иттем, диючеләр дә бар.
Этот вид спорта такой динамичный, мне очень нравится. Динамик спорт түрі ояқ белән эшләү ошый. Сугышырга гына түгел, баш белән эшләргә кирәк. Надо работать именно головой, а не просто рубиться, как бывает. Әмир Низамовка 16 яшь, Чаллы егете республиканың җыелма командасы составына да керә. В тэквондо меня привел отец, занимаюсь я примерно около 10 лет. Вот уже чемпион и призер многих всероссийских соревнований. Бүген тэквондо 4 түргә бүленә. Татарстанның 1000-дән артык тэквондо секцияләрендә шөгыльләнүче спортчылары Олимпия юнәлешендә кара билбауга ия. Татарстан беренчелеге һәр шәһәр һәм районнан иң-иңнәрне җыйды. Алар Россия беренчелегендә катнашуга юллама атырга омтылды. 100-дән артык балалар килде. Бу ярышта участвовать итәләр. Город Казаннан килгәннәр, Елабугадан, Менделеевскидан, Алматтан, Чаллы, Высокий городан килделәр. Бөтен лучший балалар монда җыелды. Иң-иңнәр үз авырлык категорияләрендә җиңү яулады, ә калган катнашучылар тәҗрибә туплады. Узган елда 2 әлмәтле беренче булса, быел безнекеләргә бәхет елмаймады. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі чарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.